Hayırlı gün muhterem televizor karşılar. Bugün Şirat'tағы жымға ертесінде сіздің белән эфирдә мин Миңназым Сәфәров булырмын. Халкыбыз күңелендә онытылмас із калдырган шәхесләр турындагы сәхифәне дәвам итеп, без бүген игътибарыгызга Татарстанның халык язучысы, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты, Галим Мөхәммәд ага Мәхдиев турындагы документаль фильм карарга тәкъдим итәбез. Гүберчәккә мин сагынуымны басу өчен Мөхәммәд абый яратып, сыкланып язган авыл кешеләрен, язучы сурәтләгән авыл тормышын эчкәлекләрен күрергә дип кайтам. Дөньяның дүрт тарафыннан җиде юл килеп керә Гүберчәккә. Мөхәммәд абый шушы юлларны гына түгел, андагы барлык сукмакларны, аннан йөргән кешеләрнең үзләрен, уй-хыялларын яхшы белгән. Шуңа да үзе раславынча ул уйлап чыгарып азапланмаган. Фақат үзе күргәнне, үзе белгәнне генә язган. Миңа да шушы юллардан ул язган геройлар үзләре килеп чыгар шикелле. Мөхәммәд Мәхдиев һәм аның каләмдәше Гариф Ахунов исемнәрен йөрткән ике генә урамлы татар авылы үзе бер тулы музей шикелле. Мондагы һәр үй хата, һәр тыкрык язучы әсәрендә урын тапкан. Менә бу йорт нигезендә үзенә кыен алып, бала чаганың тамагын туйдырган Зөлфия яшәгән. Монысында Тукайга кием теккән Халим абый торган. Аның тегү машинасы бүген дә текелдәп эшли диләр. Әшәп йөри белүче Сәкәрҗан, кесәсендә алмаз йөртүче Шәйхи карт, укый яза белмәсә дә академик белемле Насибулла картларының яшәгән нигезләре кайда икән. Ә менә беренче бөтендөнья сугышы вакытында тыл калып, эш ул үстергән. Аннары ишесенә дә кара кагаз алып та, кеше алдына чыгып еламаган 100 яшәр Мәрфуаттинның Низаметдин исемле улы гомер иткән нигез бүген дә исән. Нәкъ менә шушы идә Мөхәммәд абый Мәрфуаттинның оныгы Габдрафик белән шәйләр ишкән, балачак дусты белән эш серләрен бүлешкән. Безнең редакциядә эшләүче Кадрия ханым Мирсәяпова да каладан кайткан туганнары белән шушы үй хатада балачагын үткәргән. Мөхәммәд абыйны күреп, белеп яшәгән. Шушы йорттан киткән күмер самавырын аның әнисе бүген Гөберчәк музеена кайтарырга булган. Biz гаиләбезнең иң кадерле яткерләреннән булып сакланган шушы самаварны, дәүәниебезнең Коръән китабын һәм фотографияларны Мөхәммәд Мәхдиев музеена бүләк итәргә уйладык. Гомере буе татар авылы турында язган. Гомере буе шушы авылны сагынып, аның бөтен нечкәлекләрен йөрәге аша үткәргән Мөхәммәд абыйның музее ул яшәгән йортның бакчасына кертеп салынган. Берәмтекләп җыелган экспонатлар арасында язучының әсәрләренә кергән авылдашларының фоторәсемнәре аеруча зур кызыксыну уята. Мөхәммәд ага заманында яшәгән, алар белән аралашкан, аның замандашлары һәм өлкәнрәк буын кешеләре сурәтләнгән. Үзенең әсәрләренең геройлары итеп алган авылдашларның һәм инде аларның якынча прототиплары булган кешеләрнең фотоларын менә шушы да күрергә мөмкин. Алар мәҗлестә дә бергә булганнар, бүтән төрле бәйрәмнәрдә дә, капка төбендә сөйләшүләрдә дә һәрвакыт бергә булган кешеләр аралашканнар. Язучының туып үскән йортына бүген аның апасының балалары, оныклары кайтып йөри. Мөхәммәд Мәхдиевның әтисе Сыңгатулла Бәдретдин улы Гөберчәк авылына килеп урнашканнан соң үз хуҗалыгын булдыра. Һәм үй тирәлегенә бик күп агачлар, куаклар утырта. Шуларның бер өлеше алма агачлар. 1941 елда суыклар булу сәбәпле ул утырткан алма агачлар эшиләр. Ләкин 1995 елдан соң аларны өр-яңадан шул ук урыннарга утырттылар. Алар янәшәсендә миләш агачы үсә. Аны Мөхәммәд абый үз кулы белән утырткан. Мөхәммәд абыйның яшәү рәвеше дә, тормышка карата мөнәсәбәте дә аның әсәрләрендәге кешеләрнеке кебек самими, ихлас булганлыгын, гаилә чыбылдыгын күтәреп караганда тагын да ачыграк күренә. Әтинең йөрәге гомер буе җаны, йөрәге белән ул авылда калды, кызында яшәсә дә, ләкин авылны бик яратты да, безне дә шуңа бәйләр өчен. Авылны кичкенәдән бикләп кайта идек, аның исләре, аның тавышлары, авылның үз мөхите бар бит, аның бит исләре Аккыш күлендә юк, авылның сыйыр мөгрәүләре, кәҗә кычкырулары, әтәч кычкырулары иртәнге 4-тән башлап, ал Гидәжидә юк иде. Шуңа күрә үзенә күрә бер матур бер дөньяда яшәтте әти. Әтинең романнарында да, повестларында да сөйләгән бүтән эпизодлар хикәя буларак безгә сөйләнә иде. Кичкенәдән без ул исемнәрне ишетеп үстек, нидер вакыйгаларны белеп үстек. Аннан соң романнарны инде үскәч укый башласында шалт килеп чыга.
Авылны оныттым юк инде ул. Авыл аның йөрәгендә яшәде һәм бездә ул йөрәк эчендә ул авыл эчендә бездә бар иде. Заманында язучы бирегә әти-әнисе нигезенә үзенең балалары белән кайтып, аларны да үзенә кадерле, якын булган тормышка өйрәтеп йөргән. Әти кыяфәтен китерә иде, печән чабып, кичкенә генә кибән куеп, шалаш ясар, миләш төбендәге шалаш ул безнең кыш буена җитә иде инде. Әти мәсәлән безне өйрәтте утын ярарга. Мин утын яра беләм. Мин балта белән калумның аермасын беләм. Мәсәлән, ул миңа инде тормышта кирәк булса, мин пишсез калмыйм, ягъни мин беләм. Учак ягырга, ничек итеп дөрес дөрләтеп, шулай итеп. Аннан соң печән чабырга өйрәтте. Ул инде хәзер мин уйлыйм, малай өйрәткәндер. Но мин дә өйрәндем. Советлар илендә мулла нәселеннән булу каһәрле тормышка душар ителү дигәнне аңлаткан. Язмыш мулла малае булып дөньяга килгән Мөхәммәткә дә шундый тормыш юл әзерләгән булып чыга. Әтисе Сынгатулла мулланың колхозга кирәкле кеше булырга тырышуын да совет системасы кире кага. Аны ахыр чиктә атып үтерәләр. Әмма бу хәбәр гаиләгә шактый вакыт үткәч кенә вафат булды дип йомшарып килеп ирешә. Җиде яшендә тисез калып, тормышның бөтен авырлыкларын үз җилкәсендә татыган язучы беренче карашка берничек тә шул авылны яратып, нәфрәт белдермичә генә яза алырга тиеш түгел кебек. Ләкин язучы тормышның үзен, айрым кешеләрнең язмышларын яратып тасвирлый алу белән укучысын мөкиббән итте. Мәхдиевнең повесть романнарында битереп алып киреп китә торган сюжет та, катлаулы конфликтлар да юк кебек. Аның әсәрләренә бәя биргәндә кайбер тәнкыйтьчеләр нәкъ менә шул сюжет линиясе булмауны, аларның айрым новеллалардан гына торуын кимчелек итеп күрсәткән. Андыйларга язучы менә булай дип җавап биргән. Ә минем тормышым шундый булды. Новеллалардан торды. Минем әсәремдә дөрес композиция юк икән, төгәл сюжет юк икән, димәк, мин үземне үзем язам. Мөхәммәд Мәхдиевнең әсәрләре үзенчәлекле яңа бер сүз булып яңгырый. Ни өчен? Чөнки бер яктан Мөхәммәд Мәхдиев иҗатында да менә шул лирикалык, шигърилек алгы планга чыга, ләкин ул Фатих Хөсни, Әмирхан Еники, Рафаил Төхфәтуллин кебек авторларның иҗатындагы шигърилек кебек булмый. Аның үзенең исеме бар. Без аны орнаментализм дип атыйбыз әдәбият теориясендә. Ягъни бу шигърилек ул билгеле бер дөньяны, билгеле бер тормышны тулы бер образ итеп мозаикалардан җыя алу сәләте дип әйтер идем мин. Ягъни ул татар дөньясын җырлаучы, татар халкының, татар дөньясының матурлыгын күрсәтүче буларак яңа сүз әйтүче була. Әмма татар дөньясын күрсәтү ул бит иҗтимагый, сияси мәсьәләләрдән читтә тора алмый. Шуңа күрә без 41-нче ел балаларында да, сугыш чорындагы гаделсезлекләрдә, шәхес культына кагылышлы айрым бер күренешләрдә, авыллардагы партияның, айрым бер органнарның чиктән тыш күзәтүе китереп чыгарган күренешләр дә үзәккә куела. Һәм менә әлеге күренешләр әсәр басылып чыкканнан соң кемнәрдер өчен сөйләшү объектына әйләнәләр. Алга таба язучының әсәрләрен татар әдәбиятындагы яңалык, новаторлык дип бәяләячәкләр. Аяз Гиләҗев исә аның иҗаты турында бүгенге көндә татар халкы тормышын, аның гореф-гадәтләрен, иманын, күңел серләрен, халык буларак яшәү рәвешен Мөхәммәд Мәхдиев кебек белүче олы зат юк дип язачак. Инде мин Казан артында языласы әйбер язылып беткән дип йөри идем. Мәхдиевкә инде бер нәрсә калмагандыр дип уйлый идем. Шушы пичмактан хәзер татар әдәбиятына тырналар төшкән җирдә. Без 41-нче ел балалары. Фронтовиклар, исәнме Кәшфияви, ут чәчәге, тагын бик күп хикәя, повесть, менә шушындый романнар дөньяга чыкты. Мәхдиев шушы бер пичмактан гына чыккан шикелле. Язган әйберләре бөтен илгә таралды, бөтен халыкка таралды. Менә язганнарының нигезендә шигърият ята, поэзия.
шушы җиргә бирелгәнлек, шушы җирнең сагышы, моңы, язмышы, шулар белән кешеләре, образлары туган. Менә шулар якын итә. Хатта Мәһдиевнең менә шушы торган җирләрен барып күрәсе килә башлый. Мин чыннан да аның туган җиренә, туган авылына бардым. Барасы килү хисе туды һәм Гөбөрчәк исемле шигырьдә яздым. Шакырып торган зәңгәр хыял идем. Бар икән бер сине күрер чак. Торналарның көзге моңын тыңлап, кырларыңнан уздым Гөбөрчәк. Кызыктырып салам кибәнендә мәтәлчекләр атына бер сабый. Синдә үскән малайларның исме я Мөхәммәд яки Курсави. Ләкин булары соңрак. Шактый улгайып, җитлегеп кенә әдәбиятка килеп кергән Мәхдиевне язучылар башта үз араларына алырга ашыкмаганнар. Укучы егылып укыган кеше китә җыры кала әсәрен дөньяга чыгару өчен генә дә аңа 20 ел вакыт кирәк була. Журналга әзерләнеп яткан әсәрне ул чактагы партия функционерлары сүттереп ташлый. Шыксын өчен язучыга әсәрне кызартырга, аңа кызыл буяулар истәргә туры килә. Язучылар отряды мине тырналар төшкән җирдә дигән әсәрем чыкканчы үз араларына мораль яктан кабул итмәде. Шул әсәр чыккач кына өлкән яшьтәгеләр килеп, кулны кысып үз араларына, рухи яктан үз араларына алдылар. Миңа ул вакытта инде 58 яшь тулган иде дип әйтәчәк булсынрак. Яңалык һәр вакыт авыр юл белән бара, авыр үтеп керә. Бигрәк тә ул яңалык зур булса, ул яңалык кешеләрнең күнегелгән фикерләреннән алып китә торган булса. Бу нәкъ менә шундый очрак бит инде. Мөхәммәд Мәхдиев иҗаты ул күнегелгән әдәби материал түгел. Ул көтелмәгән зур яңа бер материал. Һәм менә шул элеккеге тартмалы композициялар тибында, ягъни билгеле бер сюжеттан чыгып китеп эшләгән әсәрләр, шул кеше китә җыры кала, торналар төшкән җирдә, бәхилләшү. Алар бит менә шушы күп санлы геройлар, күп санлы мотивлар, сюжетлар аша татар тормышына дан җырлыйлар. Һәм татар тормышының шушы матур үткәнен сагыналар. Аның матур бәйрәмнәре, аның үзара ярдәмләшеп эшләгән өмәләре, аның бергәләп чыккан сабан туйлары, аның бергәләп егетләрне армиягә затулары, каз өмәләре, аның ризыклар әзерләү тәртибе, ипи салуы. Мулла нәселе, ышанычсыз кеше дигән кара сакал иң элек Мөхәммәд Мәхдиевнең фән өлкәсендәге юлына киртә булып төшә. Мөхәммәд Мәхдиев фәнгә ул тарих бүлеген бетереп, педагогия институтында тарихчы буларак килеп керә. Ләкин аңа кандидатлык диссертациясын Совет чоры әдәби тәнкыйте дигән темага Хатип Госман бирә. Һәм ул әдәби тәнкыйть тарихын 17-32 елларына кулачлап алган әдәби тәнкыйть тарихына кереп китә. Менә шушыны эшләү дәверендә ул кинәт кенә моңа кадәр беркем дә сөйләмәгән, бер кайда да язылмаган зур бер күләм материалга тап була. Бу материал Гали Рәхимнәр, Газиз Гобәйдуллиннар, Габдрахман Сәгъдиләр, Фатих Кәримиләр, Фатих Әмирханнар, Габдулла Тукайларга бәйле зур бер материал әдәби тәнкыйть тарихы гына түгел, мәдәният тарихы икән, фән тарихы икән. Кызганычка каршы, Совет чоры моны татарлардан яшергән икән. Һәм шуны аңлап алган галим 64 елда кандидатлык диссертациясын яклап кына калмый, бәлки шушы теманы төрле яклап өйрәнүен дәвам итә. Һәм мәсәлән 1964 елда ул Габдрахман Сәгъди турында Совет әдәбияты журналында зур бер мәкалә бастыра. Һәм бу мәкалә шәхес культыннан соң Габдрахман Сәгъди турында беренче зур язма була. Һәм аның кандидатлык диссертациясы да, аның бу эзләнүләре дә татар мәдәнияте тарихына, татар фәне тарихына бик күп исемнәрне кайтаралар. Һәм шушы эшне дәвам итеп, ул 1967 елда Совет әдәбиятында Галия мәдрәсәсе турында беренче зур язма чыгара. Бу вакытта әле Гадрияләр, Мөхәммәдияләр, Зия Камалилар, Гатаулла Баязитовлар, башкалар турында беркем дә сөйләми. Һәм менә шушы эшен дәвам итеп 68 елда ул зур бер
хезмәт Бубый мәдрәсәсе турында хезмәтен тәмамлый. Һәм әлеге хезмәтне рус телендә бубыйларның үз материалларын, үз китапларын тәрҗемә итеп теркәп, монография итеп бастырып чыгарырга тели. Һәм Бубый мәдрәсәсе материалы шунда ук университеттагы галимнәр тарафыннан тикшеренүгә дучар ителә. Һәм әлеге материал чыгарырга яраксыз, бу килеш бастырырга яраксыз дип табыла. Университетка аның башка галимнәрнекенә охшамаган, тулы бер театральләштерелгән лекцияларын тыңларга дип Казанның башка вуз студентларында килә торган була. Чөнки ул аларга аеруча игътибарлы. Безне бит Мөхәммәд Мәгъдиев укытты. Шундый бәхеткә дә ирештек. Һәм мин инде беренче курста ук май айында Мөхәммәд абыйга үземнең беренче повестьне илтеп бирдем. Мөхәммәд абый укыды да, аннан соң миңа открытка бирде. Мин аны андый гадәтен белмидем. Ниде лекция вакытында ипләп кенә китерде дә открытка бирде. Мин син белән сөйләшергә әзер, аудитория тап диде. Мин бүгенге күзлектән сөйләшәм инде, әлбәттә бияне бирәм. Ул вакытта да аптырадым. Ничек инде әйтәм? 10 сәгать тоштырды мин аркада Мөхәммәд абый дип. Ул бит менә 4 сәгать укытты да, аннары минем белән 6 сәгать утырды. Яңадан үзе әйтә инде. Әгәр дә синдә ди, әгәр берәр өмет булмаган булса, мин синең белән әлбәттә сөйләшеп тә утырам булыр инде. Менә шулай итеп Мөхәммәд абый, әлбәттә параны партуздырды. Нишләп синде озын җөмләләр язасың ди. Мин инде бит башлап языша гына кеше. Студент беренче курс. Мен инде имеш күпме озын җөмлә язсам шул хәт кешәбрәк, осталыкны батырлыкны күрсәтәм дип уйлыйм бит инде. Юк ди, син бизәмә тормышны. Синең безнең әдәбият тормышның үзе кебек кырыс булырга тиеш. Бер генә эшендә күнегелгән гадәт буенча түгел, фәкать үзенең намусы, акылы кушкан шәшләргә гадәтләнгән галим университеттан китүен дә вакыйга итәргә ниятли. Үзенең яратылган лектор булуын беләйде, ул университетны бик ярата иде. Менә ул пенсияга нигә китте? Ул бит 60 тулгач, ул геләйтте, 60 тутыргач мин китәм. Яшьләргә урын бирергә кирәк диде ул. Это была его принципиальная позиция. И ул 60 тулган көнне ул китте. Үзе ул бик күп югалтты университетсез. Университетсез ул яшәүнең бик зур бер бәхетле өлешен югалтты. Күңеле белән ахыргача авыл җанлы. Самими зат булып калган галимнең тормыш карашында укынган, шиңкелеккә биргән шаклары шактый булса да, ул үзенең халык күңелендә урын алачагын белгән. Әйтә, ну мин үлгәч аңлаячаклар диде. Мин үлгәч аңлаячаклар диде. Дөрес. Без аны белдек, без шанайдык. Без шулай икәнен беләйдек. Ягъни без аның белән бер фикердә идек. Менә бусы да бик зур бәхет бит. Сыңарып бирелгән Тукай бүләге эчендә без аны яратып укучылар үзебезне гаепле дип саныйбыз. Без аның җанга якын геройларын сагынабыз, аларны янәшәбездә тыясыбыз килә. Мөхәммәд Мәгъдиевнең әсәре без 41 ел балалары, ул инде мәктәп балаларына иң яраткан әсәр. Аны бик күп кеше белә, укыган, бер генә тапкыр да түгел. Мөхәммәд абыйның аның бик психологик яктан көчле әсәрләре, аның образлары бик көчле. Әлбәттә, без инде һәрбер образда автобиографик ниндидер юнәлеш күрдек, чөнки аның дусларын да кадрда булырга тиеш иде инде. Мөхәммәд абыйның әле бу әсәре генә түгел, гомумән кинога туры килә торган әсәрләре шактый. Мин мәсәлән үзем бик дәвам итәр идем бу эшне, чөнки аның әсәрләре халыкчан. Ул дөньяныкы дөньялыкта калсын дип бәхилләшеп китте. Үзе язганча, зират тагын бер гаҗәеп үзенчәлекле шәхескә байды. Мөхәммәд абый үзе дә гомере буе аралашып, күрешеп, белешеп һәм сокланып яшәгән геройлар янына кайтып ятты. Халкыбызга хезмәт иткән биекләребезне истә тоткан хәлдә, үзебезгә дә шул ният белән яшәргә насыйп булса дигән теләктә, бүгенге сезнең белән сау булашам, исәнлектә күрешик.